Сәлем минем ер сәнгать сөюче достым. Мен біздің мастер-классларыбызны бик те сағындым. Шуңа бүгін бик қызықлысын Қазан Кремлі комплексінің інже біртігі Құл Шариф мәшітіне өлейшекпіз. Тезіррек түбендегі пластилинларны әзірле, ашық зәңгәр су, қойы зәңгәр һәм сары. Шулай ук пластилинлар янына пластик кискеш белән очлы-очлы яхшык та куй. Соңгысын гади теш чистарткыч белән алыштырсаң да ярый. Әйдә, безнең булачак сыныбыз белән якыннанрак танышыйк. Казанда урнашкан Құл Шариф мәчете Татарстанның төп мәчете. Европада булган иң зур гыйбадәтханәләрнең берсе. Үзебезнең миниатюр Құл Шарифебезне төзергә тотынабызмы? Алайса, ашык зәңгәр су пластилинны ал һәм аңардан мәчет нигезенә вәли башла. Уртача зурлыктагы кисәктән шарчык әвәлә, аннары аны туры почмаклык ит, моның өчен бармаклар белән шарчыктан озынча деталь яса, аннары аны кәгазь битенә беркет һәм учлар белән кырыйларын тигезлә. Кырыйларын бераз гына күтәрсәң дә була. Гыйбадәтханә нигезендә мөселман дөньясында Аллаһның Фатихасы дигән билгене аңлаткан һәм диагональ буенча кисешүче 2 квадрат ята. Кызык, әйеме? Бик кызык. Без әвәләвебезне дәвам итәбез. Хәзер зәңгәр су пластилин ал. Аңардан озынча деталь әвәлә һәм аны ашык зәңгәр су туры почмаклык өстенә беркет. Сак кына барлык кырыйларын туры ит. Менә шулай мәчетебез төзелешендәге киләсе плита ашык зәңгәр су төстә булачак. Шундый төстәге пластилинны алабыз да озынча деталь әвәлибез һәм аны зәңгәр өстенә беркетәбез. Бу юлыгы плита бераз киңрәк булырга тиеш. Менә шулай. Аннары тагын бер куе зәңгәр озынча деталь әвәлибез һәм күп катлы фигурабыз үстенә ябыштырабыз. Хәзер пластилин төзелешебездә бик мөһим мизгел җитте. Без Құл Шарифебезнең гөмбәзен әвәлибез. Гөмбәзнең биеклеге 39, диаметры 17 метр. Эчтән ул данлыклы Казан ханы башлыгына һәм аның декоратив детальләренә охшаган формалар белән бизәлгән. Аны әвәләү өчен зәңгәр пластилинны күбрәк ал. Аңардан шарчык әвәлә һәм бармакларың белән ярым түгәрәк деталь яса. Аның асты тигез, өсте түгәрәк булырга тиеш. Хәзер гөмбәзебезне сак кына зәңгәр су һәм ашык зәңгәр су туры почмаклардан торган катлы бизәлешебезгә беркетәбез һәм кырыйларын тигезләп җибәрәбез. Бик яхшы. Хәзер безнең матур мәчетебезнең манараларын төзергә тотынабыз. Моның өчен ашык зәңгәр су төстәге зур пластилин кисәген ал, аңардан озынча кисәк әвәлә һәм аны 2гә бүл. Һәр кисәктән кишер формасындагы тик бер башы тигез булган тагын да озынрак детальләр әвәлә. Аларны очлы яклары белән пластилин мәчет бинасына беркет. Карагыз, Құл Шарифның манаралары ничек матур чыга. Гадәттән да менеп аз гына әйтәләр. Безнең данлыклы мәчетебезнең 58 метр биеклектәге 4 зур һәм 2 кечкенә манарасы бар. Аларны беркеткәч, сыныбызны сак кына төзәткәләп җибәрәбез һәм манараларны бераз гына ян-якка ауштырабыз. Афәрин. Алга таба безгә ашык зәңгәр су төстәге 3 шарчык кирәк булачак. Кирәкле пластилинны кичерәк кисәк бүлеп алабыз. Алардан беренче шарчыкны әвәлибез, уртасыннан бармак белән кысабыз һәм гөмбәз нигезенә беркетәбез. Ян-якка да тагын шундый ук 2 ясы шарчык урнаштырабыз. Ниһаять, пластик кискечкә дә чира җитте. Аның ярдәмендә бина детальләренә сызыкларсыз. Гөмбәз белән манаралар турында да онытма. Бигрәк матур инде. Әйеме, дусларым? Құл Шариф мәчетендә тагын нәрсәләр күзне иркәли? Әйе, бу бик матур аркалар. Алар чәчәк таҗларына охшаган. Әйдәге шундыйларны укыясыйк әле. Моның өчен ашык зәңгәр су пластилиннан бер кисәк бүлеп алабыз, аңардан озынча деталь әвәлибез һәм аны урталай бөгәбез. Кырыйларын матур ярым түгәрәк булырлык итеп төзәтеп җибәр. Килеп чыккан детальне бинаның уртасына беркетәбез һәм кискеч белән эчке почмакны тагын да очлырак итәбез. Уң һәм сул якка да берәр арк яса. Мин ул арада Құл Шариф мәчетенең тарихын сөйләп китим. Бу гыйбадәтханә борынгы корылма түгел. Ул тергезелеп 2005 елда яңадан ачылган. Аның урынында булган тарихи мәчет 1552 елның октябрендә Явыз Иван гаскәрләре Казанны алган чагында җимерелгән булган. Яңадан тергезелгән мәчет күренекле дин әһле Казанны яклап башын салган имам Құл Шариф хөрмәтенә кушылган. Хәзерге вакытта мәчет рәхәтләнеп, шәһәр кунакларын кабул итә һәм Татарстан башкаласына килгән туристларның
иң яраткан урыннарының берсе булып тора. Менә мотор аркаларыбыз инде әзер. Мәчетебез сынына тагын да күбрәк акчасын өчен аңа тагын ниләр җитми икән? Әйе, тагын 2 манара кирәк. Моның өчен без кабат ачык зәңгәр су пластилинны алабыз һәм конус формасындагы 2 деталь ясыйбыз. Бу бер очы киң, икенчесе тар булган озынча кисәк булырга тиеш. Ничек шәп килеп чыга. Хәзер кискечне алабыз да безнең тылсымлы манараларыбызга сызыклар сызабыз. Син Кол Шәрифнең нинди материалдан төзелгәнен беләсеңме? Ул Уралдан алып кайткан гранит һәм мәрмәрдән төзелгән икән. Нинди матурлык. Безнең манараларыбызга балконнар җитми икән бит. Шуңа күрә калган ачык зәңгәр су пластилинны алып, аны 4 өлешкә бүл һәм һәр кайсысыннан озынча кисәк әвәлә. Аннары аларны манара башларына беркет һәм бармакларың белән кырыйларын тигезлә. Хәзер кулыңа кискеч ал һәм яңа детальләргә аркылы сызыклар сыз. Шулай сызабыз. Матур килеп чыга. Манаралар әзер дип уйлыйсыңмы? Юк, безнең лалә чәчәгенә охшаган матур зәңгәр гөмбәзләр калды. Моның өчен зәңгәр пластилин алабыз, аны 4 өлешкә бүләбез һәм һәр кайсысыннан тамчы сыман деталь ясыйбыз. Башта шарчык, аннары кыска озынча кисәк әвәлибез, соңрак бер өчен таррак итәбез, нәтиҗәдә тамчы килеп чыга. Аннары аларны манара башларына беркетәбез. Кызык, мәчет эчтән ничек бизәлгән икән? Эчке бизәлеш үз иченә купшы Иран каләмнәре. Чехиядә ясалган диаметры 5 метр, авырлыгы 2 тонналык бәллүр люстра, витражлар, мозаикалар һәм башка бик күп зиннәтле бизәкләрне ала. Безнең лалә чәчәгенә охшаган манараларыбыз әзер. Хәзер һәр кайсысын кечкенә сары шарчык белән бизик. Кечкенәрәк сары пластилин кисәкләрен чиметеп алабыз да, алардан матур шарчыклар әвәлибез һәм манара башларына беркетәбез. Менә шулай. Соңрак тагын бер зур, икенчесе кечерәк булган 2 шарчык ясыйбыз һәм алар белән мәчетнең төп гөмбәзен бизибез. Ахырда 5 кыска озынча кисәк әвәлә, аларны бөк һәм һәр манарага һәм зур гөмбәзгә беркет. Синең ярмай формасындагы деталь килеп чыгарга тиеш. Минем арттан кабатла. Менә безнең пластилин Кол Шәриф мәчетебез әзер. Киләсе очрашуларга кадәр.